Сәлам. Әйді онлайн проектыбызда сізні түрлі түркі тілдер білән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бүген біз құмық һәм татар телләрен чагыштырачакбыз. Бүгенге кунагыбыз Рамазан. Сәлам, хәлләрең ничек? Сәлам, халларым яман түгел, сау бул. Яман түгел булгач, демәк яхшы. Құмық теле Карачай-Балкар, Нугай, Караим һәм Кырым татарларының телләренә якын. Дагыстанда, Чеченстанда, Төньяк Осетияда яшәүче құмыкларның теле ул. Дөрес әйтәмме? Дұрыс айтасың, шолай. Құмық тіл өгіз ва қыпчақ тіліні байлайған бір көпір емек. Бір көпір. Яхшы. Құмық тілінде ничә кеше сөйләшә икән? Құмық тілде 500 меңгә юк адам сөйлей. Бу Русия эчендә, шулаймы? Яисә бөтен дөньяда? Русияның içinde. Яхшы, хәзер инде телләребезне чагыштыруга керешик. Башта мин татарча сүзләр һәм кыска җөмләләр укырмын, ә син шуларны құмық теленә тәрҗемә итеп барырсың. Яхшы. Тавыш. Тавыш. Құмық телендә дә тавыш. Ишеттеңме, нинди тавыш булды ул? Ишеттеңме, не тавыш булды ул? Сездә дә шулай. Киң. Гең. Мин күп акча эшли башлагач, киң итеп төзелгән өйдә яшәргә телим. Мен көп акча казанып башлаганда, гең етіп тізілген үйде яшамаға сүйемін. Сүйемін. Сездә сүйемін сүзе телим дигәнне дә аңлата. Һәм шулай ук Сүйемін дейсіз. Сүйем, яратам дигәнне дә аңлатамы? Оны да олай да коллайбыз. Әмма күбрәк телим дигәнне аңлата, шулаймы? Сүйемін сүзе. Төз, дұрыс. Сездә дә дөрес сүзе бармы, яисә башка сүз кулланасызмы? Бар озакта о фарс сүзләр. Фарс сүзләрне берсе безнең түрк теллеге дә келіп көчкән бер сүз. Дәвам итәбез. Ашказаны. Ашказан. Ашказаным тулды, ризык бик тәмле булды. Ашказаным толду, аш бик ләззәтле булды. Ләззәтле, бездә дә ләззәтле дип әйтеп була. Тәмле, ләззәтле. Чайка. Чайка. Ул бер сүз дә әйтмәде, тик башын гына чайкады. Ул бер сүз дә әйтмәде, тик башын чайкады. Тик башын чайкады. Сездә гына кулланыламы, юкмы гына сүзе? Юктыр сездә, әйме? Гына юк бездә. Бу Кыпчак телләрендә күбрәк кулланылады гына сүз. Сездә икесе дә бар инде, Кыпчак та, Оғыз да, әмма гына кулланылмый. Сайла. Сайла, сайламак. Меңнәр арасыннан сине сайладым. Меңләне арасыннан сені сайладым. Нык охшаш. Һәр җөмлә бер үк диярлек. Арабызда бер авазлар түгелсә башка затлар юк. Мисал өчен, һәр җөмләне мен татарча белмәсәм дә аңлар идем. Аңлар идек, әйе. Бераз аваз күчешләре бар, әмма барысы да аңлашыла. Ырлык. Урлык. Яз килде, ырлыкларына утырту вакыты җитте. Мен беләмен, татарча яз демек, бездә яз баш демек. Яз geldi, урлыкланы чачмага вакыты yetdi. Әмма сездә яз кулланыламы шулай ук, яисә? Бездә яз, сездә җәй демек. Җәй. Әйе, димәк сездә... Мисал өчен бездә 5 сезон, 4 түгел. Башлана яз башта. Соң келе яз, соң келе яй, соң келе күз, соң да кыш. Кызык, мин башка төрки телләрдә очратканым булмады бугай. Димәк, анда айлап бүленгәнме ул? Димәк, яз башлансы, мәсәлән, май, июнь, шулаймы? Яисә ничек? Майны артыннан башлап, августка yetişкәнчә biz yaz дейбез. Соң yüzün бишегән заманда, о вакытыга без яй дейбез. O zaman бек иссе була безнең якларда. Yüzüm pişkән заманда. Yüzüm pişкән вакытта. Яхшы. Кызык. Дәвам итәбез. Түгәрәк. Дөгәрәк. Бергә түгәрәк табын артында утырганда күңелем шат була. Бергә дөгәрәк тәпсигә олтырсак, гөңüm шат була. Гөңümме, гөңүлүмме? Гөңüm. Гөңüm. Лы юкка чыккан. Бездә алай бер сүзләрдә бер харыплар, авазлар юк булып калган. Әйе, ул гадәти күренеш телләрдә була андый нәрсә. Ассимиляция була да бер авазга әверелә, ны белән лы кушылган булып чыга. Мисал өчен, сез дост дейсез, досты
Бізде де т түшіп қалған. Bizde de t yok. Демек бізде де. Başka Türk tillerde o t kullanabilir. Т бар, бізде де түшіп қалған дос. Әмма достым дегенде т үстелі. Досым демейбіз, достым. Dostum deybiz biz. Бізде негедір мына ол шырақта т келіп кіре. Шыннан да тілеріміздің ұқсас. Узған видеобызны қараушылар сұрауынша, бұл жолы мен жеңіл сөздеріне түгел, біраз қызықтырақ сөздер аларға тырыштым. Шоңа күрә фикерләрегезне язып калдырыгыз, біз аларны исәпкә алабыз. Тагын бер сорау бирмәкче идем сиңа, Рамазан. Барлык төрки телләрдән инде әйтеп чыктым, анда Кырым татар теле, Караим, Карачай, Балкар алар иң якыны сезнекенә. Шушы 3 телдән кайсысы иң якыны дип әйтер идең? Тагын да Kırım Tatarlarını Kırım Tatarlarının bir bölümü o. Orta diyalekte. Tatlarını dili bizimkine in yakın, yok. Misal için 20. asrının başında alimler, misal için Abu Sufyan Akay yazaydı. Komuk tilge in yuvuk dili Kazan Tatarçası dip yazaydı. Mağa o bek kujurlu, ne dese kızık, ne dese bugünkü halda misal için lap da bizim tilge yuğu Kırım Tatarının tat bölümüdür. Karacay tili, Karacay Malkar tili onlar da yakın. 90% anlaşıla. Ama onlar sözlerini başında cını kollayı, biz yıl kollayan yerde. Mesela için biz yaratabız, onlar jaratalar. Sizdə jaratı sözü bizdəki kimi məğnəyə iyəmi, ya başqa məğnəmi? Bir suyu manası, bir dağı da misal için Allah yarattı. Yasal. Bizdə də ansı var. Қызық. Қарайым тілі? Qarayım tili bilen ben pek tanış değilim. Ama şeklenemen. O tilde Kırım Tatarçağa bek uşay. O sayallı o da bizim tilge bek uşay deb esime gelir. Rahmat сиңа, Рамазан. Сеңа да рахмат. Көп сау бол, комукча айтса. Рахмат ясың. Сау бол, бізде сіздің рахматтың орнына қоллайбыз. Ama мен o söz bilan көп қызық халлар болды. Неге десе татарлыға сау бол десең, ол бай-бай демек. Ama bizde sağ ol demek, rahmat demek. Kırım Tatarlarda da şulay, аларда да сау бол бар. Bir диалектларында. Әйдә онлайн каналларына язылырга онытмагыз. Алга таба да шундый видеоларны карап барырсыз. Һәм әлбәттә фикерләрегезне язып калдырырга онытмагыз. Һәм дусларыгыз белән бүлешегез. Рәхмәт. Сау бул.